Dostlar, televizor ekranlarına yakınrak kelегез, çünkü hazır akıl batıl topşıruu öz işin başlay. Bugün bizim topşuruğa öz bilimlerin sınarga dep Enji hem Zile kelgen. Selam kızlar. Selam. Keyifleriniz neçek? Elbet. Oylarga hazır mı? Sorularga cevap berge hazır mısınız? Әйе. Hazır. Kızlar, başta edek zeli tanışıp ketik eli. Tanıştırыңız eli özünüz bilen. Минем исемем Энҗе. Мин икенче татар гимназиясенең 5нче сыйныфында белем алам. Бик математиканы яратам. Шулай ук музыкаль мәктәпкә һәм хореографиягә йөрим. Рәхмәт бик зур Enji. Zile özüңle tanıştırsan. Минем исемем Зилә. Мин 2нче татар гимназиясенең 5нче сыйныфында укыйм. Казан ансамбленең сәяхәт төркеменә йөрим һәм Казан шәһәренең балалар оркестрында скрипкада уйныйм. Юкка гына bugün bizge biýüşe kızlar kelmedi. Çünki bugün bizden topşuruu biýüge bagışlangan bolacak. Birinci turunun kaideleri bilen tanıştıram. Soraw ýangyrauga siz şyraklap özüňizniň jogaplaryňyzy beýleýäçeksiz. 0dan olup 10ga kadar. Her sorawga jogap variantlary berilgen. Jogabyňyz dürüst bolsa, bal sizniň isepke. Eger de jogap dürüst bolmaýan, bal alynar. Birinci turda barlygy 3 soraw. Kaideler aňlaşyldymy? Әйе. Alaysa başlaýbys. Birinci sorawny okup uzam. Qaysı tanılgan biýüşe şynlykda poezdda tuwa? Zile, senden başlarbys. Sen özüňiň dürüst jogabyna neçe bal beresin? 9 bal. Sen oýlabrak hal et, çünki dürüst jogap bermeseň 9 bal almaşak. 9 balaymy? Ýary, alaysa Enji, sen neçe bal beresin? 10. 10 bal. Ýary, ballar kabul etildi. Birinci sorawny ýaňadan okuým. Qaysı tanılgan biýüşe şynlykda poezdda tuwa? Rachel Byers, Bobby Newbery, Ульяна Лопаткина, Рудольф Нуриев, Марго Фонтейн, Эванжелина Лили. Зиле, сен birinci bolup jogap beresin? Мин Рудольф Нуриев поездда туган дип уйлыйм. Жогабыңны kabul ettik. Күндәшкәдә шулай сорау. Мин Зилә белән килешәм. Рудольф Нуриев поездда тутты. Дөрес җавапны укып узам. Туган шәһәре Иркутск булып саналса да, танылган биюче балерон Рудольф Нуриев поездда туа. Әфәрин кызлар. Бию белән күптән шөгыльләнгәнегез күренеп тора. Икенче сорауны укып узам. Аякны 90 градуска күтәрү, зургылыш, селтәнү. Бию телендә ничек була? Беренче булып Enji, sen җавап бирәсең. Сен үзеңнең җавабыңа ничә бал бирәсең? 5. 5 бал. Рәхмәт. Зилә, сен ничә бал бирәсең? 6 бал. Сорауны яңадан укыйм. Enji, игътибар белән тыңла. Аякны 90 градуска күтәрү, зур ыргылыш, селтәнү. Бию телендә ничек була? Гранд плие, батман танжу, гранд батман, балансуар, ботю, релевелант. Синең җавап? Гранд Батман. Гранд батман дип уйлыйсың, әйме? Әйе. Көндәшкәдә шул ук сорау. Мин Энҗи белән килешәм. Гранд Батман аякны 90 градуска күтәрү була. Җавапны кабул иттек. Һәм дөрес җавап әлбәттә Гранд Батман. Афәрин кызлар, җавапларыгыз бик дөрес. Кызлар, сез әллә бер бию коллективына йөрисезме? Сезнең җаваплар да бергә, килешәсез дә бер-берегез белән. Әйе, без Энҗи белән бер төркемгә йөрибез. Һәм бер сыйныфта укыйбыз. Афәрин кызлар, сез алайса күптән дуслар инде. Әйе. Якын дуслар. Ярый, рәхмәт. Өченче сорауга күчәбез. Борынгы Грециядагы бию алласы. Беренче булып җавап Зиләдә. Зилә, ничә бал бирәсең үзеңнең җавабыңа? 10. 10 бал. Рәхмәт. Энҗе, син ничә бал бирәсең? 10. 10 бал. Рәхмәт, кызлар. Яңадан сорауны укыйм. Зилә, беренче булып син җавап бирәсең. Борынгы Грециядагы бию алласы. Дафне, Гера, Афродита, Зевс, Терпсихора, Посейдон. Борынгы Грециядагы бию алласы Терпсихора дип уйлыйм. Җавабын кабул иттек. Энҗе, син кем дип уйлыйсың? Мин дә Зилә белән бик килешәм. Борынгы Грециядә аласы ул Терпсихора. Әлбәттә, борынгы Грециядагы бию алласы Терпсихора. Кызлар, беренче турны тамамладык. Беренче турда сезнең баллар бер тигез, 25-кә 25. Афәрин кызлар, алга таба да шулай.
Икенче турның кагыйдәләре белән таныштырып узам. Экранда бию фотосы күрсәтелә. Фото буенча сез биюне атарга тиеш буласыз. Һәрберегезгә дә 2 фото. Дөрес җавап өчен 5 балл өстәлә. Кагыйдәләр аңлашылды? Әйе. Алайса, беренче булып, энҗе синнән башлыйбыз. Экранда кайсы бию түре сурәтләнгән? Ул рус халык биюе. Җавабын кабул иттек, кызганча каршы җавап дөрес түгел. Энҗе, бәлки икенче сурәтне танырсың. Экранда нинди бию түре сурәтләнгән? Бу татар халык биюе. Әлбәттә, экранда татар халык биюе сурәтләнгән. Алга таба Зилә сурәтләр сиңа. Экранда кайсы бию түре сурәтләнгән? Рус халык бию. Җавап кабул ителде. Кызганыча каршы җавабың дөрес түгел. Экранда танго бию сурәтләнгән. Алдагы биреме күчәбез. Экранда кайсы бию түре сурәтләнгән? Экранда биюе сурәтләнгән. Бию. Ой, балет биюе. Балет бию сурәтләнгән. Әлбәттә дөрес. Экранда балет бию сурәтләнгән. Рәхмәт, кызлар. Икенче турны тәмамлыйбыз. Икенче турда да беренче турда кебек сез бергә. Баллар бер төрле 30 балл һәрберегезгә дә кызлар. Өченче турның кагыйдәләре белән таныштырып китәм. Өченче турның кагыйдәләре беренче турныкына охшаш. Тик бу юлы сезгә артык җавапны табырга кирәк булачак. Игътибарлы булыгыз. Шулай ук җавапларны үзегез бәялисез. Һәм дөрес булган очракта балл сезнең исәпкә була. Юк икән, балл алына. Кагыйдәләрне аңладыгызмы? Әйе. Алайса беренче сорауны укыйм. Сикерү күнегүләре. Зилә, син үзең дөрес җавабыңа ничә балл бирәсең? 10 балл, әйме? Энҗе син? 10. Рәхмәт, баллар кабул ителде. Зилә, синнән башлыйбыз. Сорауны яңадан укыйм. Сикерү күнегүләре. Аллегро, ассамбле, бризе, фуэте, кабриоль, шажман де пие. Аллегро. Аллегро. Син аллегро дип уйлыйсың, әйме? Әйе. Ярый, рәхмәт, җавабын кабул иттек. Сорау шулай ук көндәшкә күчә. Көндәш. Энҗе, синеңчә кайсы җавап артык? Фуэте. Фуэте, әйме? Җаваплар кабул ителде. Һәм дөрес җавап фуэте. Энҗе, сиңа балл өстәлә. Рәхмәт. Алга таба күчәбез. Алдагы сорау бию стильләре. Энҗе, син дөрес җавапка ничә балл бирәсең? 10. 10 балл. Рәхмәт. Зилә, син дөрес җавапка ничә балл бирәсең? 10 шарып балл, әйме? Сорауны яңадан укыйм. Энҗе, син беренче булып җавап бирәсең. Бию стильләре. Халык биюләре, джаз модерн, свинг, стрит джаз, кубизм, тверк. Синең җавап, энҗе? Тверк. Тверкны артык дип уйлыйсың, әйме? Ярар, җавабын кабул иттек. Мин стрит джаз дип уйлыйм. Стрит джаз бию стиленә кермәй дип уйлыйсың, әйме? Юк, тверк. Мин энҗе белән килешәм, бию стильләренә тверк керми. Кермәй. Кызганыча каршы җавабыгыз дөрес түгел. Кубизм бию стильләренә керми. Сынлы сәнгать юнәлеше. Сез әйткән тверк ул заманча бию төре. Алга таба күчәбез. Өченче турның өченче соравы. Латин Америка биюләре. Зилә, синнән башлыйбыз. Син үзең дөрес җавабыңа ничә балл бирәсең? 9. 9 балл. Рәхмәт. Энҗе, син ничә балл бирәсең? 5. 5 балл. Сорауны яңадан укыйм. Зилә, син беренче булып җавап бирәсең. Латин Америка биюләре. Самба, ча-ча-ча, румба, тарантелла, пасадобль, джайв. Кайсы җавап артык? Мин тарантелла Латин Америка биюләренә керми дип уйлыйм. Җавабын кабул иттек. Рәхмәт. Энҗе, шул ук сорау сиңа. Мин Зилә белән бик килешәм. Тарантелла ул Латин Америка биюенә керми. Рәхмәт, кызлар, җавабыгыз кабул ителде. Һәм бу дөрес җавап. Тарантелла. Тарантелла итальян халык биюе. Рәхмәт, кызлар, өченче турны тәмамладык. Өченче турга исәп. Энҗенең 25 балл. Зилә, кызганча каршы син 19 балл. Дөрес булмаган җаваплар бездә алынып бара. Игътибарлы булыгыз дидем. Һәм без соңгы 4нче турга күчәбез.
4-нче турның кагыйдәләре белән таныштырып китәм. 4-нче турда һәр катнашучыга да индивидуаль сорау бирелә. Тиз арада катнашучы 10 сорауга җавап бирергә тиеш. Максималь балл 10 балл. Сез әзерме? Әйе. Тиз һәм кыска җавап бирергә кирәк булачак. Исегездә тотыгыз һәм игътибарлы булыгыз. Башлыйбыз. Энҗе, син бию белән күптән шөгыльләнәсең. Әйе, мин кечкенәдән инде биюгә йөрим. Мин төрле биюләргә йөрдем. Анда мин бик татар халык биюләрен яратам. Кайсы бию төре белән киләчәктә шөгыльләнәсең? Кайсы бию төрен өйрәнәсең? Үзбәк биюен бик өйрәнәсе килә. Алга таба бары тик уңышлар гына сиңа, Энҗе. Һәм без синең белән биюгә багышланган сорауларны башлыйбыз. Сорауларга җавап бирергә әзер? Әйе. Киттек. Бии белгәнгә бер тактада җитә, бии белмәгәнгә җавапны беләсең? Юк. Бии белгәнгә бер тактада җитә, бии белмәгәнгә 100 тактада җитми. Алдагы сорау. Халыкара бию көне кайчан билгеләнеп үтә? 29 апрель. Әлбәттә, 29 апрель, дөрес. Бию дәресенең икенче төрле атамасы? Хореография. Әйе, дөрес. Испан биюе яки эскиме? Болеро. Әлбәттә. Алдагы сорау. Рио-де-Жанейродагы карнавал биюе? Самбо. Афәрин, җавап дөрес. Ирекле биюгә нигез салган шагыйрь Сергей Есенинның тормыш иптәше? Айсидора Дункан. Афәрин, дөрес җавап. Алдагы сорау. Матрослар биюе? Җавап юк, дәвам итәбез. Татар халкының иң танылган такмагы? Бас кызым. Бас кызым Әбипә. Әлбәттә, дөрес. Алдагы сорау. Казан бию ансамбльнең сәнгать җитәкчесе? Шолпан Закирова. Афәрин. 10-нчы соңгы сорау. Бөркет образы кайсы милләт биюендә чагыла? Белмим. Грузия халык биюләрендә лезгинка. Рәхмәт, Энҗе, син бу турда 7 балл җыйдың. Зилә, син нинди бию төре белән шөгыльләнәсең? Мин татар халык биюенә йөрим. Татар халык биюенә күптән йөрисеңме инде? 5 ел була инде. 5 ел, бик күп вакыт инде. Кайларда чыгыш ясаганың бар? Без сәйяр төркеме белән күп җирләргә барабыз. Сәйяр төркеме үзе күптән бармы? Әйе. Электән. Электән үк. Рәхмәт, бик зур. Тик, безнең сораулар биюгә калышлы булачак. Димәк, буларның барысы сиңа якын булырга тиеш. Һәм без 4-нче турны синең белән башлыйбыз. Тиз һәм кысана җавап бирергә кирәк булачак. Беренче сорау. Бии белмәгән аюга? Бал булмый. Юк, урын тар. Алдагы сорау. Бию дәресен укытучы? Хореограф. Афәрин, алдагы сорауга күчәбез. Барлык халыкларның да диярлек булган иң борынгы биюе? Әйлән-бәйлән. Афәрин, кайсы биюнең тәрҗемәсе соус дип тәрҗемә ителә? Сальса. Сальса. Кызу темплы. Франциядә барлыкка килгән. Аякларны күтәреп бию? Җавап ишетелмәде. Дөрес җавап Кан-Кан. Лунная походканың авторы? Майкл Джексон. Әлбәттә, Майкл Джексон. Афәрин, татар халык биюендә иң мөһим музыкаль инструмент? Гармон. Афәрин, алдагы сорау. Биюченең төп аяк киеме? Читек. Дөрес җавап балетки һәм чешки бию дәресендә киелә торган аяк киемдер. Алтын битлек милли театраль премиясының иясе биюче? Нурбек Батулла. Әйе. Һәм соңгы сорау. Полька биюе ватаны? Чехия. Афәрин, җавабың дөрес. Афәрин, 4-нче турга син 7 балл җыйдың. Бүген безнең акыл батыл тапшыруында Энҗе белән Зилә үз көчләрен сынадылар. Кызлар, сезгә бик зур рәхмәт, сезнең белән уйнау бик күңелле булды. Үземә дә бик күп мәгълүмат алдым. Киләчәктә үзегезнең тормышыгызны бию белән бәйлисездер дип уйлыйм. Әйе, әлбәттә. Әлбәттә. Һәм шулай ук безнең Шаян ТВ каналында да биюгә багышланган бик күп тапшырулар бар. Шул тапшыруларга сезне көтеп калабыз. Алга таба күрешербез әле.
Сау булыгыз. Сау булыгыз. Акыл бадал тапшыры бик кызык булды. Мин Зилә белән белемнәремне сынап карадым. Бу уен миңа бик ошады. Бу уенда миңа 3нче тур әз генә авырак дип тоелдым. Мин тагын бу тапшыруга килеп карар идем. Мин бу уенда әз генә борчылдым. Бу тапшыру миңа бик файдалы булды.